Каримовлар яшәгән йорт әллә каян күзгә ташлана. Биек итеп күтәрелгән йорт зур ихатада урын алган. Хуҗалыкта күпләп куяннар, сарыклар асрыйлар. Куяннарның француз бәрәне, Калифорния кебек гигант төрен күпләп үрчетергә булганнар. Куян безнең ихатада мин үземне белә белгәннән бирле бар инде. Элек-электән әти яшь чагымнан ук асрый башлаган. Ул үзем мәрхүм булгач, бу куянчылыкны мин бетермәдем. Менә хәзер алып барам. Инде читтән матур сортлар, нәселләр алып кайтып нашлай яңартып торам. Төрле нәселләрне ашты. Якын тирә күрше авыллардан килеп алучылар да сатып алучылар матур нәсел дип. Меңнән артык кеше яшәгән җирле халкы белән аңлашып яшәү өчен кешегә оештыра белү сәләте дә, тынгысызлык, үҗәтлек тә кирәк. Илнур Нәгыймович авыл тормышын чын мәгънәсендә яратып, халык белән аңлашып яши. Ихатасында да чын хуҗа ул. Авылда кош-кортсыз, мал-туарсыз яшәп булмый бит инде хәзер. Сыер асрау авырлашты, менә кызганч хәгыр сыерны бетергә булдык. Ләкин инде менә сарыкчылык, куянчылык, кош-корт, каз, үрдәкләрне һәрвакыт асрап торабыз. Үзенә күрә бер натураль ризык чыганагы да булып тора. Әз булса да сатып акча да эшлибез. Бәхетебезне авылдан читтә түгел, үзебез яшәгән җирлектә таптык. Ходайга шөкер. Бүген матур итеп яшәр өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар ди Каримовлар. Лилия Шәймиева, Динар Минһаҗев, Мөслим телевидениесе.